Кайту. Әсәрне Татарстанның халык артисты Талгат Хаматшин укый. Сәкинә әби урамда кеше тавышлары басылганын, кичке аш вакытын көтеп алып, кар астында калсалар да тәртип белән ятсыннар дип, ихатасында озак кына анысын-монысын җыештырып бирде. Ауган кыйгайган коймаларын кайсын утыртып, кайсын терәтеп, бәйлеселәрен кулына туры килгән тимер чыбык бау кисәкләре белән ураштырып, күтәрердәй нәрсәләрне күтәреп, авырракларын этеп төртеп булса да, абзар курачына ташыды. Абзарда хәзер бердән бер хуҗа булып без калдык дигәндәй, шыркылдашып, чыпчыклары чөбери. Никеннедер Сәкинә әбинең карап торган ике баш тавыгы да юкка чыкты. Әллә берәр явыз ит авызына туры килделәр, әллә булмаса алып киттеләр. Авыл җирендә кешенең тавык шына да тыңгылык юк хәзер. Элек кышкырт түгел, олы малыңда ихатада, я булмаса капка төбендә куна торган иде. Кая ул кеше малына тию дигән нәрсә? Бүген абзар алдында тибене биргән тавыңа да күз кылап булып торырга кирәк. Галушы төшеп калмаска табан астыннан алып чалыштырып бәйләгән авыр пималарын сирәп, Сәкинә әби мунча ишек алдына барып керде. Бер ягы таралып төшкән такта әрҗәне ишек янына яктыгарак тартып, мәрхүм картыннан торып калган тимер тубырны шалтыратып актарына башлады. Чүкеч белән кирәк кадәр кадак чүпләп алып, булдыр баскычына илтеп куйды. Шулар янына өй почмагына озын түгел 4 такта китереп сөяде. Ихата уртасына туктап, бераз тын алып торды. Эшләнмәгән нәрсә калмады микән дип, тирә-ягына күзләрен йөртеп алды. Булган кебек инде. Һәм соңгы эш итеп тәрәзәләрен ябарга китте. Башка вакытта ул тәрәзә капкачларын ябып, ачылмаска киртә белән генә терәтеп куя иде. Бүген урап-урап җепләренә бәйләде. Кайчан кайта да, кайчан аша улаларны. Урам капкасы белән йорт арасында күптән түгел китерткән 2 ат йөге чамасы пышкы ыны ята. Йорт тирәли нигезгә салып чыгып, үзенчә өен җылытмакчы иде. Малае белән шушы хәл килеп чыккач, пышкы ынына кулда тыкмады. Язын таратмагач, ямсыз булып кына торыр. Өенә керешле тавыклары тараткан урыннарын аягы белән игәләп кенә куйды. Кисәк суытып җибәрде. Карлы яңгыр ява башлады. Иртәнгә чаклы туңдыруы да бар. Өйе кое кебек салкын, тыштан кергән кебек тә түгел. Мич каршында идәндә тузып чачакланып беткән калай өстендә коры утыны, мич авызында телеп әзерләп куйган чырасы булса да, Сәкинә әби ут-мазар кузгатмаска уйлады. Барыбер караңгылы яктылы юлга чыгарга. Ашарына да хәстәрлисе килмәде. Төш вакытында 2 йомры чәй эчкән иде. Бу көннәрдә бар ризыгы шуланың. Сәкинә әби ишек төбенә барып, мич буенда торган төенчекләрен күтәреп карады. Әз-әзләп алса да җыелган икән шул. Авыл башына, олы юлга кадәр ничек тә түзәр, аннан машина була ул. Үз колхоз машиналарының берәрсе генә туры килмәсен. Берәүне дә күрәсе, кая барасың, нигә барасың таң белән дигән сорауларын ишетәсе килеп тормый әле Сәкинә әбинең.
Урын җирен таратмыйча, юрганының бер почмагын кайтарып, уч кадәр генә аркасын тәрәзә ягына куеп, Сәкинә әби чишенмәй-нитми генә карават читенә бөгәрләнеп ятты. Әйтерсең лә, аның килеп ятуын, шушы минутны гына көтеп торган, бик эчкәре, әллә кайтышыннан, әллә нинди юллар белән күкрәгенә табан җылы агым күтәрелә башлады. Күтәрелгән саен кайнарлана барды. Менә ул Сәкинә әбинең бугазына килеп капланды. Бер генә секундка сулышын томалап торды да, күзләренә яшь булып сирпелде. Шунда ук күзләре яшь белән мөлдерәп тулды, һәм сыеша алмыйча буа да ерылып агып китте. Сәкинә әби шул кадәр күп яшь чыгуыннан куркып калды. Туктатырга теләгәндәй, юрган чите белән күзен каплады. Ул шунда ук лышма су булды. Ходаем, нәрсә бу? Нәрсә? Сәкинә әби өйгә белән су төбенә китә башлаган кебек булды. Аннан кабат өскә калкып чыкты. Такта өстенәме, нәрсәгәдер утырып, талгын гына йөзеп киткән төсе тоелды. Ярда кемдер басып калган сыман. Бәрәкалла. Улы бит бу. Азаты. Ул озата төшкән идеме? Озат тормады бит ул аны. Нишләп тора икән кайтып китмичә? Суык тидерүе бар. Әнә нинди кистереп, салкын җилисә. Азатын ялгыз калдырып, кая барасың ул булай? Сәкинә әби үзе белештермәстән борылып ятты һәм кире улына табан йөзә башлады. Менә ул аның каршында. Яр. Кисеп төшергәндәй текә биек. Утырган нәрсәсендә килеш ул югарыда торган улы белән сөйләшеп китте. Тавышы су астыннан килгән төсле зәгыйф, тонык чыга. Кайсы бер сүзләре Азатка түгел, үзенә дә ишетелми. Юк, Азатка һәммәсе дә бара бирешә икән. Ул аның кайбер сүзләрен җөпләп, ияк кагып куя. Кайсы чакта, юк, алай түгел дигәндәй, башын селкетә. Ничек шулай килеп чыкты соң улым? Ничек? Инде дә ничәнчегә бирәмдер шушы соравымны үзеңә? Ниләр эшлим соң? Мин сине хәер сорашып утырыр өчен үстердеммени? Саилче, теләнче итеп. Син бит укытучы баласы. Авылда югары белем алган беренче кеше, инженер. Шул башың белән нинди көнгә төшкәнсең? Элек мин кыз чакта авылга саилчеләр килеп чыккалы иде. Кем уйлаган, минем балам да саилче булыр дип. Ул сүз онытылган, аны телгә алучы да юк иде лабаса. 7 кат җир астына күмелеп калган иде. Шушы кадәр тирәннән казып чыгарырлык нинди каһәрле заман булды бу. Теге вакытта да хәер сорашучылар күп түгел иде. Хәзер дә аздыралар. Нишләп шушы азның да берсе син, улым? Нишләп? Нигә теләйләндереп сүз катмыйсың? Бер генә әйтер сүзең юкмыни соң? Сузма кулыңны, ярга чыкмыйм, сузма. Монда калам. Аста. Алдым кулыңны. Әйтәм бит чыкмыйм дип. Сәкинә әби тирән итеп ыңгырашып куйды. Тагын аягы сызлый. Ул су төбенә дә китмәгән, нәрсәгәдер утырып йөзеп тә йөрмәгән, караватында ята. Күзләрендә яшь кипкән. Юрганының учына йомарлап, кысып тоткан җирегенә юеш. Тышта кайтканын ишетеп каршы чыкмаган,
Жылы абзарга илтеп япмаган өчен хуҗасына үпкәләгән, шулай да нәрсәгәдер өметләнеп, тәрәзә янына килеп, авыр-авыр сулаган олы малдай, бүрәнәгә ышкынып, җил мышный. Куш учлап, борчак сипкән төсле, тәрәзә капкачларына яңгыр тамчылары бәрелә. Кайчандыр каклатырга ит, казылык илгән, хәзер бер кирәксезгә ничә еллар асылынып торган киртә дык-дык кәрниз тактасына сугыла. Өч елга якын хат хәбәрсез югалып биргән улы турындагы начар хәбәрне Сәкинә әби районга йомыш белән барган җирдән ишетеп кайтты. Кайчандыр алар авылында яшәп киткән иске танышы күптән түгел Уфаның Үзәк базарында Азатның хәер сорашып утырганын күреп кайткан. Азатны уңайсыз хәлдә калдырмас өчен ул үзен танытмаган. Азат күзләрен алдында яткан чүпрәккә текәп тын гына утыра. Акча салып киткән кешеләргә дә күтәрелеп карамый. Аларга Худайдан сәламәтлек сорап, рәхмәтен генә әйтеп кала ди. Карт башың белән әллә ниләр уйлап чыгарып йөрмә, Алла сугар үзеңне дип, Сәкинә әби танышын юньле башлы тыңлап та бетерми, кулына сугып китеп барды. Шанмый, булмас, юкны сөйлидер, ялгыш күргәндер сукыр күзләре белән дип, күзен үзе юатса да, әлеге сүзләр Сәкинә әбине тирән уйга салды. Районга килеп җиткән хәбәр күп тә үтмәс, авылга да ишетелер. Сәкинә әбидән сораша башларлар, үзләренчә кызганган да булырлар. Ул кеше арасына бик чыгып бирмәс булды. Моңардан соң озак та үтмәде, Сәкинә әбигә тагы районга юл төште. Туры килеп торуын әйт әле син аның. Эшләрен бетереп вокзалга автобуска китеп барганда, каршына әлеге дә баягы танышы очрады. Карчык өенә кунарга гына кайта күрәсең. Авылда яшәгәндә дә көн үзене урам өстендә сүз җыеп бирер иде. Картайгач та ташламаган икән шул гадәтен. Танышы тагын Уфада булган, тагын Азатны күргән. Шул базарда, шул урында хәер сорашып утыра ди. Сәкинә әби тәмам шиккә калды. Икенчегә ишетә бит бу хәбәрне. Булмаганны әйтмидер. Уйнап, шаяртып сөйли торган сүз түгел дә инде. Шулай ук дөрескә чыгар микәнни. Малайы хәер сорашуны кәсепкә әйләндергән микәнни. Бу яшьтә юл йөрү авыр, кыен булса да, Сәкинә әби Уфага барып, үз күзләре белән күрергә уйлады. Беренче электричка белән Уфага килеп төшкәндә, таң беленә генә башлаган иде. Зур-зур алдырып, каты себерке белән чаж-да-чыж урам себерәләр. Бер-бер артлы тезелеп, машиналар су сиптереп йөриләр. Базар әле яңа гына ачылган. Кешеләр берән-сәрән генә. Ике якта ике зур капка. Сәкинә әби капкаларның икесе дә күренеп торырлык җиргә барып басты. Кайсысыннан килеп керер икән улы? Гомумән килер микән? Көн саен булмый торгандыр бит. Килмәсә, ничек, кайдан эзләп табар уланы? Хатыныннан киткәч, улының кайда яшәгәнен белми Сәкинә әби. Элекке ул белгән квартирларын бүлгәләп, әллә ниләр кыландырып бетерделәр шунда. Тиздән базар мәйданы халык, төрле төстәге, төрле зурлыктагы машиналар белән тулды. Сәкинә әбигә улын күзәтеп тору кыенлашты. Ул ике капка арасында йөренеп торырга булды. Вокзал ягына караган капкага җитәр-җитмәс, борылган гына иде, Азатны күреп алды.
Азат кемнеңдер учына иелеп тәмәке кабызып тора иде. Ул әнисен күрмәде. Сәкинә бей тиз генә читкә тайпылды һәм тәмәкесен суыра-суыра китеп барган улын күрә-күрә артыннан иярде. Икенче капкага җиткәч, Азат биек тимер койма янында туктады. Сумкасыннан алып, җиргә чүпрәкләр җәйде. Берсенә аягын бөкләп утырды, икенчесен алдынарак тартып, берничә кагаз акча салды һәм башын түбән салындырып, хәрәкәтсез калды. Ул буларны өендә бер эш башкарган кебек, һичбер тартынусыз эшләде. Гүя аның өчен бу халык юк, кем дә булсаны читтән күзәтәдер дигән уй күңеленә кереп тә чыкмый торгандыр. Азатның чәчләре җиткән, җилкәсенә төшеп, түгәрәкләнеп уралган, ай буе тарак күрмәгән төсле чуалып, касмакланып беткән. Өстенә Сәкинә бигә таныш түгел, иске, таушалып, чыранып беткән бер нәрсә киеп алган. Улының күпме затлы киемнәрен күреп белә Сәкинә әби. Кая итте икән ул аларны? Жәлләтер, кызгандырыр өчен шулай киенгәнме? Авылга кайтмаган шушы 2-3 ел эчендә улы никадәр картайган. Йөзенә карап 60 яшь бирерлек, ә үзенең 50-се дә тулмаган бит әле. Сәкинә бей ни дип, кайсылай улына якын килергә белми аптырап калды. Сүзен ничегрәк башлар, нәрсә сөйләшер үзе белән. Менә Азат янына юантык, бик чибәр киенгән урта яшьләрдәге бер хатын туктады. Култык астына кыстырган кичкенә сумкасыннан бармаклары белән генә тыгылып, ниндидер кагаз алды һәм иелеп Азат каршындагы чүпрәккә салды. Азат хатынга күтәрелеп карамыйча, куллары белән ияк очларын сыпырып куйды. Сәкинә бей тәмам шанып җитте. Бу хәер акчасы иде. Сәкинә бинең йөрәгенә әллә нәрсә булды. Ул кемдер каты бәрелеп киткән кебек чайкалып куйды. Йыгылам дигәндә, янындагы машинага тотынып калды. Йөзе бер агарды, бер күгәрде. Аның Азаты Саилче. Үлемтекләрен барлап, теге дөньяга күчү турында гына уйлап, кайгыртып утырыр вакытында нинди көннәр кичерергә язган икән әле аңа. Ай, Раббым, нигә дип аның язмышына мондый ачы нәрсәләрне китереп керттең икән? Ни гөнаһлары өчен? Читкәрәк алып китеп сөйләшергә дип, Сәкинә әби кеше юктарак улына якынрак килеп басты. Алдына төбәлеп утырган Азат, кемнеңдер тукталганын сизенеп, тезләре өстендә яткан кулларын уч ягы белән әйләндереп салды һәм чүпрәккә акча төшү белән битен сыпырып куярга әзерләнеп көтә башлады. Ни өчендер әлеге кеше акча салырга ашыкмый. Тора. Әллә бик күп акча арасыннан ваграгын эзли микән? Кайсы чакта милиция Азатны урыннан җилтерәтеп торгызып куып та җибәргәли. Шуларның берәрсе булмасын тагын. Сәкинә бей берничә тапкыр улына эндәшергә итеп карады, әмма тавышы чыкмады. Авызы ачылды да ябылды, ачылды да ябылды. Теле аңкавына ябышкандай кузгалып та карамады. Янына ук килеп, Сәкинә әбей улының иң башына кулын салды һәм телен әйләндереп, көч-хәл белән 2 сүз чыгара алды. Улым, Азат. Азат салам арасында йоклап чыккан кешедәй, әллә нәрсәләр ябышып беткән керфекләрен күтәрде
әнисен танып алды. Син, кайдан? Җирдән, улым, җирдән. Әгәр җаным моңа кадәр күккә ашкан булса, мин буларның берсен дә күрмәгән, белмәгән булыр идем. Нишлим? Ходай гомерне шулай биргәчтен. Сәкинә әби улы каршына иелде һәм кемнеңдер ишетеп калуыннан курыккан кебек пышылдап кына сорап куйды. Ничек булай килеп чыкты соң, улым? Азат әнисенең соравына җавап бирмичә генә әйберләрен җыештыра башлады. Булган берничә хәйр акчасын алып кесәсенә салды. Җирдәге чүпрәкләрен кагыштырып, сумкасына урнаштырды да, әйдә дигәндәй, әнисенә күз ташлап алды. Азат алдан, әнисе чак кына арттанрак атлап, алар базардан чыгып киттеләр. Бераз баргач, Азат туктап әнисен көтеп алды. Минем сине алып барыр урыным юк. Кош кебек бар нәрсәм үзем белән. Менә шушында гына сөйләшик, диде Азат, 9 катлы йортның подъезд алдындагы буш скамьяга күрсәтеп. Сәкинә әби иртән Уфага килеп төшкәннән бирле аяк өсте, бик арыган иде. Үзе белән авылдан алып килгән тиенчеген ике арада калдырып, улы янына барып утырды. Ничекләр итеп кенә аңлатым икән инде, диде Азат, әнисенә яны белән борылып. Элеккеге эшемнән кыскартылгач, озак кына эш таба алмый йөрдем. Ары сугылып, бире сугылып. Аннан урнаштым. Юк, үз һөнәрем буенча түгел. 8 айлап акча бирмәделәр. Сутлашып беттем үзләре белән. Тиешлеләрен чиреген дә алмадым. Шунысы үтереп гәрләндерә, бергә эшләгән кайбер юк кына кешеләр акчага батып йөри. Сиңа бар күңелен салып эшләгән кешегә икмәк сөтлектә акча табылмый. Сутлашып бирүне хуҗаларым яратмады. Сәбәбен китереп чыгарып тагын кыскарттылар. Аннан икенче, өченче урыннар. Аларда да шундый ук хәл. Эшләгән кешегә акча юк. Шуннан соң эштән биздем мин. Җаным белән, бөтен барлыгым белән. Бер эшне дә күрә алмый башладым. Шул чаклы да күңел кайтса кайта икән. Хәер сорашуны артыграк күрәм. Һәр көн тукланырлык акча кирип тора. Миңа артыгы кирәкми дә. Юк, мин хәер сорашуны гәрлеккә санамыйм. Моңа хөкүмәт башында утырган кешеләр гәрләнми икән, мин нишләп гәрләнергә тиеш? Сәкинә әби ике арадагы тиенчеген бер читкә алып куеп, улына терәлеп утырды. Азат, улым, бит барысы да хәер сорашмый, яшиләр. Әйе, яшиләр, ләкин ничек яшәсәң булмый? Күпме кеше урлашып яши хәзер. Элек урлашу чүп кенә булган ул. Тик мин урлашырга җыенмыйм. Әлегә. Бу килеш гомереңнең соңгы көннәренә кадәр яшәргә җыенмыйсыңдыр бит. Азат урыныннан торып, бер урында таптанып алды. Тузган чәчләрен кашып торды. Яшим, нигә яшәмәскә? Ни нәрсә калган сиңа монда, улым? Торыр җирең дә юк. Әйдә кайтып китик авылга. Менә хәзер, әле үк. Авылда берәр эш табылыр. Көтү булса да көтәрсең, диде Сәкинә әби, улының кулыннан алып тормакчы булып. Китик. Әйдә, син кайтсаң, кешеләрнең шәйнәшүләрен эчемә йотып, ишетмәмешкә салышып, мин дә үз авылымда азакы көннәремне кичерермен. Кайтмасаң, мин авылда башкача яши алмыйм. Кая барырсың? Яшәрсең. Сәкинә әби улыннан вакыт сорады.
вокзалга төшәргә вакыт җиткән иде. Улым, мин китим булмаса, диде Сәкинә әби. Малайын авылга кайтырга үгетли алмавын аңлап, һәм авылдан үзе белән алып килгән төенчеген Азатның итәгенә куйды. Әзрәк ризык шунда. Мине озатма, юлны беләм. Сәкинә әби районга килеп төшкәч, картлар йортыннан урын белешеп чыкты. Иртән ул шушы картлар йортына киләчәк. Малае белән бу хәл килеп чыкмаган булса, бер дә китәсе түгел иде гомер иткән йортыннан. Өе иске, кышларын 5 ягып җылы тормаса да, риза, шөкер иде әле яшәвеннән. Үз йортыңда коры чәй белән дә тамак туя бит ул. Сәкинә әби соңга калмыйм микән дип торып, шырпы сызып, өстәлдәге аксап-туксап биргән будильникка күз салды. 5 тулып 6-га киткән. Әкренләп җыена башласаң да була. Ул беренче эш итеп, кичтән әзерләп куйган такталары белән бик тавыш чыгармаска тырышып, тәрәзәләрен кадаклады. Аннан алып китәсе әйберләрен булдырга чыгарып куеп, ишегенә аркылы такта сукты. Җил капканы ачып, урамның ике ягына да карап алды. Шылт иткән тавыш та юк. Барысы да таң алды йокысында. Сәкинә әби бәләкәй капкасын элеп, өстәвенә бау белән дә бәйләп, бер төенчеген җилкә аша салып, икенчесен кулына алып, тегермән буасы ягына олы юлга карый атлады. Җир шыкраеп туңган, кырпак кына кар явып киткән. Ул туган авылыннан качып киткән кебек китә. Бер кемгә дә белгертәсе килмәде шул. Анда, картлар йортында чыгып йөрми тормас. Беренче чыраган авылдашына барын да аңлатып, төшендереп җибәрер. Әллә нәрсәләр уйлап ятмасыннар. Салкын кыш килде. Картлар йортында җылы, якты, чиста. Сәкинә әби ятса да, торса да, гел улы турында уйлады. Бу суыкларда Азат базарда хәер сорашып утыра торгандыр. Өстенә кияргә юньле җылы киеме дә юктыр әле. Эши, туңып калтырыйдыр. Кичен кайда куны микән дип, урамда йөри торгандыр. Сәкинә әби, миче ягулы, ашлары пешүле бу картлар йортында озак тора алмады. Бер көнне Уфага барды да, җир җите түгел, электричкада 3 сәгатьлек юл, шул ук базарда, шул ук урында эшүдән зәңгәрләнеп утырган улын көчләп, сөйрәп диярлек авылларына алып кайтып китте. Сез язучы Альберт Котыевның «Кайту» дигән хикәясен тыңладыгыз.
Аны Татарстанның халык артисты Талгат Хаматшин укыды.